Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Батареялар біраз гына жылы ГЭС бистәсенең 7-2 йортында яшәүчеләр туңудан зорланалар. Резинаны алмаштыру сезоны дәвам итә, аның белән бергә ташланган резиналарның соны да арта. Шиналарны кайда тапшырырга мөмкин? Батареялар біраз гына жылы ГЭС бистәсенең 7-2 йортында яшәүчеләр туңудан зорланалар. Алар жылы носки, кофта һәм хәтта үз киемнәрендә кияргә мәҗбүр. Шул ук вакытта бирдә яшәүчеләрнең сүзләренчә, алар күп тапкырлар идарәче компанияга мөрәҗәгать иткән, ләкин бу нәтиҗә бирмәгән. Проблеманы хезмәттәшем ачыкларга тырышты. Һәр көн Зөһрә Меликовага туңмас өчен электр радиаторын кабызырга туры килә. Моннан тыш һәр вакыт носки кияргә. Чөнки фатир идәннәре шул кадәр салкын. Хатын кыз әйтүенчә, проблема 3 ел дәвамында хәл ителми. Коммуналь хезмәткәрләргә күп санлы мөрәҗәгатьләрнең файдасы юк. Вечерами некомфортно сидеть, ужасно холодно. Поэтому сидим одетые. Бу проблема Меликовлар гаиләсендә генә түгел. ГЭС бистәсенең 7-2 йортында яшәүче башка кешеләр дә фатирларда салкынга зарлана. Бу хәл инде безнең бер быел гына түгел, инде бер 2 ел кабатлана, 2 ел гына түгел, 4 ел. Элекке кайнар батареяларны безнең күргәнебез юк. ГЭС бистәсенең 7-2 йорты каралган Жилком сервис идарәче компаниясендә хәлгә ачыклык кертеләр. Алар әйтүенчә, проблема юк. Нами проведено обследование. На момент обследования температура воздуха в квартире составляла примерно 23 градуса, что соответствует нормативным требованиям. Шулай ук коммуналь хезмәткәрләр бирдә яшәүчеләргә тәкъдим белән чыктылар. Әгәр дә температура бирдә яшәүчеләр өчен уңайлы булмаса, алар идарәче компанияга коллектив язма белән мөрәҗәгать итә алалар. Лилия Гатина, Яна Вальдиу, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 301 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Җәйге резинаны кышкыларына алмаштыру сезоны дәвам итә, аның белән бергә ташланган резиналарның саны арта. Аларны подъездлар, юллар һәм чүп контейнерлары янында очратырга мөмкин. Белгечләр әйтүенчә, шиналар 4нче куркыныч класска карый. Алар йөзләрчә ел таркалалар, әйләнә-тирә мөхитне таркалу продуктлары белән агулыйлар. Шуңа күрә аларны эшкәртү өчен икенче чимал кабул итү пунктына тапшырырга киңәш ителә. Бушин тавышы Тынычлык проспектындагы 18-нче йортның чүп контейнерлары янында барлыкка килгән. Периодически пополняется, я так подозреваю. Давно лежит, мешает. Центральный идарәче компаниясы белгечләре сүзләренчә, контейнер майданчыгында күп санлы эшкәртелгән шинар, сезонлы күренеш, эшчеләр тупланган сайын иске тәгәрмәчләрне җыялар. Складировать, естественно, конечно, там нельзя. Для этого есть специальные центры, которые их утилизируют, поэтому просьба очень большая туда их отвозить. Как только мы сами их собираем, мы сами вывозим их в специализированную компанию для дальнейшей утилизации. Чолы халкы контейнерлар янында кулланылган тәгәрмәчләрне йорт янында урнашкан сервис калдырган дип фаразлый. Машина йөртүчеләр үзләре иске тәгәрмәчләрдән төрлечә котылалар. Они у меня в гараже лежат. Поэтому куда их девать, пока не определился. Вы что делаете вот с ненужными шинами своими? Кабул итү пунктында җиңел һәм йөк автомобильләренең кулланышта булган тәгәрмәчләрен кабул итәләр. Иң мөһиме, шиналар төзек булсын. При сдаче физлицами покрышек они в дальнейшем сортируются на шипованные или не шипованные, на грузовые и от спецтехники. Сортларга айырганнан соң белгечләр иске шиналарны Мәскәү, Уфа һәм Тольяттига эшкәртү предприятиесенә җибәрәләр. Алардан балалар майданчыклары өчен резина вакытлары һәм альтернатив ягулык төрләре ясыйлар. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, Артем Колесов, яңалыклар. Ноябрь айында татарстанлыларны өстәмә ял көне көтә. Бу 4 ноябрьдә халыклар бердәмлеге көнен бәйрәм итү белән бәйле. Шулай 6 ноябрьдә Татарстан Конституциясе көне билгеләп үтелә. Шулай итеп, татарстанлылар 4, 5 һәм 6 ноябрьдә ял итәчәк.
Şolda sıfatlı oya kiyimin tüben beyeden koydan tabarga bigrekte king taban zor ölçemli yeki süyek шығып тұрған oyaklalarga tuğra kelgen oya kiyimin tabı bulmaganda. Cevap var. Belarusya oya kiyimleri yarmikasında Musa Jalil prospekti 55B Uzakret Savda Uzagı Likigi Bağlar Dünyası binası 10. Bulak adresi boyunca. Belarusya oya kiyimlerinin uңыш сірі sıfat, оңайлылық, табиғилық һәм гадилек киң үлчәмләре. Үз хыялыгыздагыны табарга мөмкинлек бирәчәк хатын-кызлар һәм ир-атлар өчен оя киемнәре ярым ботинкалар, ярым сапогилар һәм сапогилар. Данная модель женских ботинок изготовлена из мягкой кожи, которая не стесняет ваши ноги и дарит удобство и комфорт. Подкладка и стелька из шерсти гарантирует сохранение тепла даже в самые морозные дни. Благодаря шнуровке можно отрегулировать полноту подъема и затем с удобством пользоваться боковым замком. Беларусь җитештерүчеләре ярминкасында узын һәм киң аяклылар өчен дә модельләр бар. Уңайлы үкчә, мозольле һәм чыгып торган сөяк кебек уңайсызлыкларны онытырга мөмкинлек бирәчәк. Хорошая обувь, нормально, понравилось. Померил все. Ну, хороший. Белорусские все говорят, хорошая обувь. Я и осенние, и зимние, и ботиночки все время у них беру. Жду, когда они приедут. По моим ногам комфортные, потому что у меня диабет. Я взяла широкую зимнюю, а сейчас буду приходить, вот осеннюю буду брать. Она очень удобная, практичная и очень долго носится. Күргәзмәдә үз киемнәре дә тәкъдим ителә. Күн курткалар, дубленкалар һәм пуховиклар. Очень хорошее, качество хорошее. И как будто по мне шили. Вот. Так что, сейчас обувь еще подберу на зиму. Sıfatlı oya kiyimin Orzan Bey'den Musa Jalil prospekti 55B Uzakret Savda Uzagı Likigi Bağlar Dünyası binası 10. Bulak adresi boyunca satıp alırga mümkün. Bu sizge jitkiresi soңғы мәгълүматыбыз иде. Мен Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән имин булыгыз. Продсклад «Победа». Пломбир с печеньем шоколадной глазури с арахисом 39,90. Мини-круассаны с шоколадом Монтиоса 97 рублей. Успей купить куртку или пуховик за полцены. Весь ноябрь скидка до 50%. Магазин «Сибиряк», проспект Мира, 12А, остановка Медгородок, 9-й комплекс, 12А.